Biz bugün Elmira Süleymanova'nın tuğan oğlu eski İbray'da onun jırlarını tınlap keldik yolda da. Biz mында 2 yıl rətten Saban toyunda bulğan idik. Быйыл булдыгын и концерт белән дә килегез дип чакырганнар иде, менә килдек. Менә монда Эльмира Сөләймановның күлмәкләре. Карагыз, ничек матур. Чын сәхнә күлмәкләре прям ялтыр-ялтыр. Монда бүләкләре. Туфли. Halkalar. Diplom.